has укеледери бардын саян анахайым биле пролеттор бутын барды металлический пролет болар, металлический конструкция. Оны бу түмен гора кака стапыт, оны июньга билүү гора какелектак. Онун быйыл күн октябрга бе келдиректак бу 2 мостаны. Биди моста 300 метр подходтак. Жеппе болдун, жабадак болдун. Оны бу билүүгөр олок кенеке хылларга бу тык туалы хайдытыгар, жон эрейдембетигер диен бәм ханымын. Мыханавар бу тябыйга билүүгөр үйөрлөк событие болду диен бәм эрендеребин. Бүгін билүүгөр күрөт түбөтен электргер улахан үйрүләкүн үнне окурдук өрсөлләргә буны хәле җаны хәргәтә турысыбы бу простора баһаралар бу простор кирән турар дияканада окурдук бу җабыдак әбәгә моста тутусын саваяты түйүтә булла öyle хамнас билүүгүн җалтатын бюджеттан үбүләнәр окурдук осая хәтта миллион суммалар үле үләнәктә